Дәүләтнең бар бит үзенең символлары, үзенең гербы бар, үзенең флагы бар, үзенең гимны бар. Менә шушы әйткән, менә шушы ниләр, элементлар, алар как раз менә шушы дәүләтнең үзенең бер дәүләтчелек билгесе булып торалар. Татарстанның баралар бар. Алар барса да бар Татарстан. Димәк, Татарстан дәүләт. Татарстан дәүләт, Россиянең 5-нче статьясы буенча да дәүләт, и безнең конституция буенча да Татарстан ул дәүләт дип атала. Дәүләт булып сакланып калачакмы? Ничек уйлыйсыз? Яки менә бит әйтелде, Чувашиядә дәүләт дигән сүз алынды. Бездә андый булмасмы? Юк, андый сорак булырга тиеш түгел. Россия конституциясында язылган, янысын безнең 1-нче статьяда тоже әйтелгән Татарстан Республикасы дәүләт. Бу дәүләт дигән сүз ул Россия конституциясының 5-нче статьясыннан чыга.